культура объектлары боюнча биздин ремонт ишлерин давам этүүндө алдагы жылда буручка коюла инде. Yollar түзүү программаларында катнашып инде. Су һәм канализация курулмаларын яңартуу проектларын, реконструкция яңартуу эшләрендә катнашып эшләргә, газлаштыруу эшләрен дәвам итү безнең бу 57-нче яңа кварталларда бара шул эшләрне дәвам итү. Яңа 57-нче кварталда без бит инде бу турак түзүү буенча 75 еллыкка яңа микрорайон, Аккала районы ясап, яланын проектлары боюнча эшне дәвам итү. Комплексный развитие авыл территориясы программасына федераль Россияда катнашып, ул программаларда катнашып, районга акча кайтартып, ул акчаларны благоустройстволарга һәм башка әйберләргә, инженер челтәрләргә тотырга, парклар, дворлар программаларында катнашуын дәвам итү. Безнең зур программа дип торабызны катнашырга, искидерне чистарту өстендә эшләү, федераль агентлык сулар ресурс программасында катнашып проектлар эшләтү. Актанышта инде МЧС зданиясын безнең төзүендә тора инде безнең проект экспертизасы эшләнгән. Горнолыжный комплексның менә безнең үзәген төзү буенча инде проектлар экспертизалар әзер инде. Электр программаларында калган электр фонарлар кую зданияларны яктырту буенча эшләү инде. Безнең рекультивациясын эшләү буенча проектлар эшләтеп, шул программаларда катнашуда дип торабыз инде безнең проектларда инде. Шуның белән бергә әйтеп котлап китәс килә инде минем бу төзүчеләр көне белән инде хөрмәтле төзүчеләр, торак коммуналь хуҗалык челтәрендә эшләүчеләр, юл салучылар да инде аларның гаиләләре бөтенегезне якынлашып килә торган бәйрәм белән мин котлыйм, тәбрик итәм инде. Саулык, сәламәтлек, исән-имин тормыш бөтенегезгә дә. Төзелешкә килгәндә инде ул аерым безнең буларак һөнәр инде, аерым ответственность сорай, таләпләр кабул итә торган инде. Һәр төзелгән объект инде ул безнең һәйкәл булып тора инде бүгенге көндә инде. Ул спорт, культура, медицина, турак булсын, турак төзелеше, промышленность булса да инде һәрберсе ул безнең кешегә файда китерә торган, кеше яшәй торган белән, кеше белән связанный объект булып тора инде. Шуңа безнең бөтен башкарган эшебезне дә инде бурычлар куйганда сыйфат белән башкарырга дибез инде. Сыйфат белән эшләп бетерергә дибез инде. Булып торсын инде безгә бары программалар инде. Бу программалар белән без тәкъдим итәбез. Эш белән инде, оешмаларны инде финансированиесе булып торсын инде аның. Бу менә илдә булган бит инде безнең инде авырлыклар белән, пандемия белән дә инде туктап тормадан инде төзелеш хәрәкәт итте. Шуңа барыбызга да инде тагы бер тапкыр сәламәтлек, сәламәт булырга, бәйрәмнәр белән, тагы бер тапкыр бәйрәмнәр белән